Хөрмәтле дуслар, кадерле тамашачылар! Уфа Нур татар дәүләт театры үзенең 29 нчы иҗат мизгелен япты. Театрыбызның хезмәткәрләре, артистлары җәйге отпускыларга китте. Әйтәсем килә сезгә зур рәхмәтләремне, чөнки нинди генә авыр ел булса да, нинди генә авыр мизгел булса да, сез гел безнең белән бергә булдыгыз. Зур рәхмәтләр сезгә. Ә нәтиҗәләргә килгәндә инде, бик күп матур спектакльләребез чыкты, күп артистларыбыз званиеләр алды. Сезне инде, Алла бирса, үзебезнең юбилей елы, утызынчы театр мизгелендә көтеп калабыз. Бик күп матур чаралар планлаштырылган, бик күп матур спектакльләр планлаштырылган. Шуңа күрә сезне көтеп калабыз. Чирләмәгез, безнең белән бергә булыгыз, үзегезне саклагыз, прививка эшләтегез.